Әнгам Атнабаев. Төш. Мин бер көнне кинәт үлеп киттем. Шундый рәхәт, шундый күңелле, үле гәүдәм тере чәчәкләргә, мактауларга, данга күмелде. Дошман дигәннәрем дус булдылар, керфекләре яшькә чыланды, газеталар кара кайгы белән сүрәтемне басып чыгарды. Исемемне Алла исеме кебек кабатлыйлар яхшы сыйфаттан. Иң кадерле изге бер йөксман, күтәрәләр мине чиратлап. Шәпәсен салган министрлар, зафлар, замнар җыйып атлыйлар. Көнәралар сүккән тәнкыйтьчеләр баш чыма басып мактыйлар. Ömür буе мин язганмын икән почти гениальный әсәрләр. Мин үлгәч тә шушы әсәрләрем миңа һәйкәл булып яшәрләр. Хәтта хатын мактый. Ичмәгәнмен, бүләйт итмәгәнмен, уңганмын, алтын кебек кеше булганмын бит, үлеп кенә харап булганмын. И мактыйлар мине, и данлыйлар, портретлар тыңлап көнләшә. Кеше үзенең биек икәнлеген каян белер иде үлмәсә.